Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Köpkенә хатын-кызлар ирем кинче дип зарланалар. Һәм шулай ук ишетергә туры килә, мәсәлән, фәлән кеше бик кинче икән. Фәлән кешенең малае бик кинче икән. Әле менә бер таныш белән сөйләшкәндә дә, менә шушы кызның ире кинче икән дип бер әйтеп куйгач, ул кеше әйтте, әйе ди, аның әтисе дә шундый иде ди, кинче иде ди. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең татар телендә кинчелек дигән сүз ике төрле мәгънәгә ия. Кинчелек кеше әйберенә кызыгу дигән кинчелек бар. Монсы хисетлек мәгънәсендә. Ә бар кинчелек ул да булса хатыныңны кинләү. Мәсәлән, балалар әтисен яки әнисен кинләр. Дусларны кинләү дигән нәрсә дә бар. Әйтик, мәсәлән, синең дустың башка кеше белән якынрак аралаша. Син кинлисең, кинләшәсең. Менә шундый кинчелек турында сөйләшеп алыйк әле. Мөхтәрәм кардәшләр, кинчелек дигән нәрсә Аллаһы Тәгаләдә дә бар икән. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, бер кеше турында. Алар яшәгән вакытта кинчелеке белән танылган бер кеше була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, сез аның кинче икәнен беләсезме ди? Әйе, беләбез диләр. Менә мин ди аңа караганда да кинчерәк ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Ә Аллаһы Тәгалә миңа караганда да кинчерәк ди. Ләкин нинди кинләшү соң ул? Аллаһы Тәгалә мөселманнарны кинләшә, адәм баласын кинләшә гынах кылган вакытта. Ни өчен? Чөнки Аллаһы Тәгалә адәм баласына тормыш, гомер биргән, ризык биргән, бик күп биргән. Ләкин адәм баласы рәхмәт әйтәсе урынга, Аллаһы Тәгаләне яратасы урынга ярата шайтанны, гынах кылуны, рәхмәт әйтә ниндидер пытларга, яки дөнья үзеннән үзе килеп чыккандай, ләззәтләнеп зина кыла, әйбер урлый, хәрәм ашый, һәм Аллаһы Тәгалә бик тә кинләшә шушы вакытта. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә кинчерәк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, миңа караганда да. Бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, үзенең хатынын кинләшмәгән кеше белән Аллаһы Тәгалә кыямәт көнендә сөйләшмәстә, ул кешегә борылып та карамас ди. Ничек инде шулай бит? Карале, нинди зур гынахмыни ул хатыныңны кинләшмәү. Аллаһы Тәгалә бу кеше белән сөйләшмәстә борылып та карамас. Димәк, кинчелек әйбәт сыйфат булып чыгамыни? Мөхтәрәм кардәшләр, кинчелек ул әйбәт сыйфат. Кинчелек ул ярату, мәхәббәт билгесе. Әлбәттә чамалы булса. Чамасызы авыру. Чамасыз кинчелек бу инде сәбәпсезгә кинләшү. Басып торган баганларга кинләшү, шулай бит. Әгәр дә инде хатының өйдә утырганда, мәсәлән, аның өйдә утырганнан кинләшәсең, шалтыратып, син кая өйдә, кем белән, тәрәзәдән берсе карамыймы, урамга чыгып ирмәдеңме, ишек алдына чыкмадыңмы? Менә шулай итеп кинләшүләр, монсы сәбәпсез кинләшүләр, монсы авыру. Моны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям тыя. Әмма сәбәп белән кинләшү бик кирәкле әйбер ди. Ни өчен? Мәсәлән, хатыныбыз сөйләшеп тора чит ят ирләр белән. Монда ир кеше килеп әйтергә мөмкин, бу гынах ярамый дип, бар игә кер дип, хатынына әйтергә мөмкин. Мөмкин әйтмәскә дә, әмма аның кинләшүе булса, ул аны һич шиксез әйтәчәк. Ул аны һич шиксез үзенең ризасызлыгын күрсәтәчәк. Мәсәлән, урамда күрде хатынын, ире шыпырт кына янынан үтеп китте дә, игә кергәч, үзенең йөзе белән, хылкы белән, үз-үзен тотышы белән хатынына аңлата, аның дөрес эшләмәгәнен. Ә бу нәрсәгә кирәк соң? Бу бузыклык таралмасын өчен кирәк. Әгәр син хатын-кызны, үз хатыныңны бу очракта, яки апаңны, сеңлеңне, әниеңне урынына куеп тормасаң, көннәрдән бер көнне фәхишлек, бузыклык таралачак. Чөнки хатын-кызлар ирекле рәвештә башка ирләр белән аралаша башлый. Ә бу аралашуның нәрсәгә китергәнен бөтенебез дә яхшы беләбез. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, бу яхшы кинләшү һәм кирәк кинләшү. Менә бу кинләшү безнең фитра белән барлыкка килә туган вакытта. Әгәр дә шушы кинләшүне үтерәбез икән, юкка чыгарабыз икән, димәк без
үзебездә яхшы матур кешелек сыйфатын югалтабыз дигән сүз. Хәзер менә карагыз, мөхтәрәм кардәшләр, бу сыйфат бездә бармы, әллә югалганмы? Без әйтеп киткән кайбер бик сирәк көнче кешеләрдән кала, гадәттә бездә хәзер кешеләр көнче түгел, ирләр. Көнче түгелләр. Алар үзләренең хатыннарын, хатыннар үзләренең ирләрен көнләшмиләр. Хәтта кайбер шундый әйтүчеләр дә бар, нәрсә соң ул? Ул көнләшү безгә бер нәрсә бирми. Хәтта кайбер ирләр әйтә, хыянат итсә дә ди, берәрсе, мәсәлән, хатыны, аның бит бер җирдә кимеми ди. Иң мөһиме авыру алып кайтмасын, бала алып кайтмасын дигән шундый сүзләрне ишеткәнем бар. Шаккатмалы хәзерге заманда. Шуңа күрә ирләр хатыннарына, хатыннар ирләренә хыянат итү бик киң таралган хәзерге заманда. Шуңа күрә хатыннар ачык күкрәкләр белән чыгып китәләр каядыр эшкә, урамга. Кыска итәкләр белән кызлар чыгып китәләр. Көнләшеп, туктагыз, җитте, булды дип аларга әйткән бер кеше дә юк. Яулыксыз, мәсәлән, чит ирләр янына килеп утыра, ирләрнең хатыннары. Син нишләп булай йөрисең дип әйткән кеше юк. Бергә табын артында чит хатын белән чит ир уйнап, көлешеп, анекдот сөйләшеп, бер-берсе белән сөйләшеп утыра, ире янында утырып бер сүз әйтми. Мөхтәрәм кардәшләр, бу инде гүзәл сыйфатларның югалуы, фәхишлек таралу дигән сүз. Хәтта табигатьтә дә көнләшү дигән нәрсә бар. Менә әгәр дә син карап торсаң шулай бит. Бер ата килсә, башка ана янына. Шундук килеп җитә башка ата һәм алар сугыша башлыйлар. Көнләшү дигән нәрсә бар. Көнләшү бары тик бер генә хайванда юк икән. Дуңгызда. Бары тик дуңгыз гына көнләшми икән. Ата дуңгыз, ана дуңгызны көнләшми. Менә шуңа күрә дә бүгенге көндә кеше дуңгыз сыйфатына ия булды. Көнләшүдән туктады. Дуңгыз сыйфаты яхшы сыйфатмы соң ул? Бездә начар кешегә дуңгыз диләр. Мыскыл итеп, аны рәнҗетер өчен дуңгыз диләр. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әйткән хадисе бик тирән нигезле һәм мәгънәле булып чыга. Һәм шундый көнләшү кебек бер караганда гади әйбергә дә без инде җитди карарга тиеш. Һәм бу сыйфатны үзебездә әлбәттә чамалысын сакласак, күп кенә гөнаһка, фәхишлеккә юл ябылыр иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.